Россиядә халык санын алуга әзерлек башланды. 2010 елгы исәп буенча илдә 5 миллион 310 мең 649 татар яши. Бу әле үзен татар дип күрсәтүчеләр генә. Аларның һәммәсе дә бу елда исәпкә керергә тиеш диләр Бөтендөнья татар конгрессында. Татарлар илдә сан буенча 2нче урында торган милләт. Шуңа халкыбыз өчен бу вакыйга аерым бер әһәмияткә ия. Җан исәп вакытында килеп чыгарга мөмкин мәсьәләләрне юридик яктан карау максатыннан бу атнада татар конгрессы адвокатлар коллегиясе белән килешү имзалады. Без аны әзерләгән танылган юрист Гөлнара Сергеева белән очрашып, әлеге документның эшкәлекләре турында сөйләштек. Гөлнара Илдусовна, исәнмесез? Исәнмесез. Халык исәбен алырга ярты елдан артык вакыт бар. Шулай да менә шушы тарихи килешү бу атнада имзаланды. Ул нинди шартларда барлыкка килде һәм аның үз шартлары нинди? Безнең бу закон буенча 10 елда бер тапкыр булырга тиеш халык исәпләү дип язылган. Бөтен халыгыбыз безнең белергә тиеш. Шул октябрь аенда аларның илләренә кешеләр киләләр дип. Шуңа күрә без инде менә аңлатырга тиеш дип уйлыйм мин үземчә, нинди сораулар бар, нинди җаваплар бирергә мөмкинчелекләре бар аларның. Без шуңа күрә бөтен дөнья конгресс татары белән шушы соглашениене яздык инде. Үзебезчә алар безне менә шул эшкә чакырдылар. Сез монда эшкә беренче тапкыр алынасыз. Күз алдына китерү бармы? Нинди очраклар буенча сезгә эшләргә туры киләчәк? Беренче тапкыр алынабыз. Алай да без ул законны беләбез бит инде. Бу беренче генә безнең исәпләү түгел, алай да үткәрелде бит инде ул. Иң шундый тегә ничек политик ягыннан дип сорау инде, ул нинди милләттән кеше языларга уйлый үзендә, ничегрәк карый аңа. Шуңа күрә менә мин ул яктан дип уйлыйм. Ул вообще бу исәпләү ул статистик ягыннан күбрәк кирәк хөкүмәткә. Хөкүмәт белергә тиеш бит инде безнең. Күпме хатын-кыз, күпме ир кеше, кайсы елларны алар туган, нинди аларның белемнәре бар, аннан соң нинди алар квартирада яшиләр, нинди условияларның квартираларында, җитәрлекме анда площадь юкмы, күпме ничә балалары бар, аннан соң анда бер сорау инде бар теге табыш турында. Нинди стипендияга кеше яшиме, анда зарплатагамы яши. Менә шундый сораулар була инде. Алай да аны кеше үзе җавап бирә. Аның документлар сорамыйлар. Менә безнең кешеләр белергә тиеш. Шул октябрь аенда хөкүмәттән уполномочен дип әйтим инде кешеләр игә киләләр инде, шул сорауны бирәләр. Шуңа күрә бөтенесе әзер булырга тиеш. Анда инде үзләре карыйлар, алар ничек әйтәләр, шулай ул языла. Конгресс милли шура минем уйлавымча милли ясылыкта килеп чыгарга мөмкин сорауларны күз алдында тотып сезнең белән килешү төзеде. Ә менә милли мәсьәләләр буенча сез үзегез нинди сораулар барлыкка килергә мөмкин дип уйлыйсыз? Күбрәк инде шул яктандыр теге кешене икенче милли дип яздырырга алай-булай сорасалар инде теге административный ресурс шикелле булса, безнең Татарстанда алай булмас дип уйлыйм инде минем. Булса да инде ул шул икенче регионнарда анда очраса, шундый вакытлар безнең татар халкы кемне дөрес язмаганнар, я аларга теге тәкъдим иткәннәр шулай итеп яздыларга сез тиеш дип, алар конгресс татарга шалтыратып, я языпмы, ничектер шундый обращение булар кисәләр инде, шуннан соң конгресс татары безгә аны бирәчәк тә, без яңнатабыз. Кирәк булса, берәр нәрсә үзгәртергә, булышырга, шунда инде анда я прокуратурага, я судка барга булышабыз. Гөлнара Илдусовна, менә эш судка, юристларга барып җиткәнче беренче чиратта аңлату эшләре алып бару кирәктер. Инде сез моның белән дә шөгыльләнергә җыенасызмы? Хәзер менә мин күрәм безнең эшне аңлату ягыннан, ниме? Теге безнең һәр кеше бит инде курка, барбер квартирага килсә дә нинди кеше килде, нәрсә килде ул дип, аннарысын белергә тиеш безнең халык. Ул рус телендә язылышай. Олы кешеләргә читенрәк булса, рус телен белмәгән кешегә, аңа бит инде аңлатырга кирәк. Шуңа күрә иде балалар булса, аңлата торган, теге перевод ясый торган әйбәтрәк була инде. Карарга кирәк, дөрес тутырылырга тиеш. Менә аларның җаваплары шул яктан. Гөлнара Илдусовна, менә бу мөһим вакыйга алдыннан безнең милләттәшләребезгә нинди киңәшләрегез бар, юрист буларак? Безнең бит бар семьялар, кайда ике милләттәйме, ана ата, катнаш хәлләр бар. Шуңа күрә анда күбрәк булыр инде, минемчә инде сорау балаларга, менә кем дип алар үзләрен аңлыйлар. Алар үзләре сайларга тиеш.
кем итеп үзләрен саныйлар. Алай да татар итеп санасалар, минемчә инде татар итеп язылырга да кирәктер дип. Менә минем дә гаиләдә ирем урыс, балам шуңа күрә үзе сайлый. Ничек ул үзен хис итә, әйе. Безнең менә конгресс белән язылышкан бу соглашение буенча безнең шундый бар, без булышырга тиеш. Безнең халыкка аларның менә ничек языласы килә, шулай итеп язылсын дип инде. Татар милләтен үзе кеше теләсә, шулай итеп язылырга тиеш дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә, бик эчтәлекле интервью килеп чыкты. Рәхмәт, үзегезгә дә рәхмәт.